Җырлыйк әле матур итеп, бәйрәм хисен иңдереп. Уважаемые жители и гости гостеприимного города Челябинска! Сезгә күп милләтле дуслык иле, ямьле Татарстаныбызның бер гүзәл төбәге булган Теләче халкыннан кайнар сәламнәребезне җиткерәбез. От имени жителей Республики Татарстан сердечно поздравляем вас с Туган җирем минем бишегем, кайчан гына сиңа кайтсам да мин, булсын иде ачык ишегем. Туда засовывайте. Вот так вот у нас. Два балла. 8-3 еще, да, ребята? С явным преимуществом победу одерживает Саетов Алмаз, Республика Татарстан. Абсолютным батыром сегодняшних состязаний становится борец с весовой категории 90 килограммов Саетов Алмаз. Давайте еще раз поаплодируем наш. Менә бүген Чиләбедә иң зур җиңүне син яуладың. Җиңү авыр бирелдеме, ничегрәк? Һәм соперниклар да бик көчле булды. Исәнбез, әйе, Аллаһка шөкер. Көчле соперниклар күп иде, көчле соперниклар, Аллаһка шөкер җиңеп чыктым. Рәхмәт. Минем өчен җан атып торган кешеләргә, барыгызга да бик рәхмәт. Атларны